Башлайбызмы? Қайдасың енді бұл? Руслан, жетер енді. Бұл айда бет енді күн қызу. Иде бармайбыз. Мен шондай ордым. Шулпан, мен сеңа бара бізді уағда бердім. Былтыр да бара алмайша қалдық. Келесі жылға нәрсе боласын бір кімді білмей. Шуңа еш шексіз барырға керек. Нерар, білесің ма сен іштебесің? Не қара, мен мұнда қазір басып қалам. Сен өзіңнен барып ізлеп келесің. Тапқаш мен хабар бересің, еме? Бар, Руслан, бар. Мұнда ғана бұл, ем? Мен мұнда ғана бұлам, сен бар. Бұлам. Не қаят Руслан кетті. Бұлайда күн бек қызу әуіл тоғын сабан той орнын ізлейм. Білесің бі, достар, ақыры күнір алар қызығына болмады, шулайық бек қызу шараларға да бойды. Қазір біз сынашылардың бірсінен тоқталар бізден. Достар, мен сізді Мәскеуден сәлемлейм. Шаян ТВ каналы командасы «Включайся» фестивалінде алға таба бізіне бек продуктив ішкін кіті әйдәгіз біздің білен. Шаян ТВ каналы 16-шы «Включайся» балалар телевидениесі фестивалінде. «Включайся» фестивалі балалар қатнашында ұзатырған балалар һәм еш үсмірлер үшін телевизион программалар, һәм фильмнар әзірлеуші телекомпаниялар, һәм студиялар конкурсы. Әлігі бәйгеде бұйыл бізде күш сынап қорарға болдық. Онда Ресейден һәм якын шетелдерден келген ең күшлі балалар студиялары һәм телеканаллары жиылған еді. Мы приехали из Луганска, из медиастудии «Серебряный Марс». Мы представляем многие работы, отправляли много работ в разные номинации. Точно я знаю, что мы отправляли в номинацию «Лучший ведущий». «Мингитау» мы разбирали с Антоном Михалевым. И там работа про спорт. Бірінші күн бик продуктив өтті. Режиссер, продюсер, стендап стасы Александр Неслобин білән интервьюда болдық. Режиссер Антон Михалевтан мастер-класс алдық. Кинорежиссер Александр Брынцев білән кино турында сөйләшті. Над генераль директоры Александр Широких білән балалар медиа ижаты турында әңгәмә кырды. Танылган ұстазларыбыз балалар телевидениесі турында булайды. Балалар телевидениесында иң мөһиме дәреслек һәм ихласлык. Ни в коем случае ребенок или подросток не терпит лжи. Нужно это делать максимально искренне и по-настоящему. Это связано и с идеей, которая там у вас возникает, идеей программ, и с ведущими, которые в кадре, и с отношением взрослых. В общем, максимально искренне и правдиво. Как только какой-то, какая-то появляется неправда с приставкой «как будто бы», или «якобы», или вот мы делаем вид, все. Это тупик. Нужно делать аккуратно и честно, потому что аккуратность не повредит, потому что нужно же на широкую аудиторию вещать, непонятно, что они из этого вынесут. А честность тоже не повредит, потому что дети очень чувствуют всю неправду, и мне кажется, если делать его нечестно, то его никто не будет смотреть. Икенче көн шулай ук очрашуларга, түгәрәк өстәл, әңгәмәләр һәм остаханәләргә бай булды. Йөзләгән катнашучылар һәр эш турында фикер алышты. Мондый практика аудиторияга аеруча ошады. Мне понравилось то, что нам показывали сюжеты других людей. То есть мы смотрели, как они готовились, как они это делали и что получилось. Соңгы көн тиздән катнашучылар поезд һәм самолетларга таралачак, ләкин иркенәергә иртәрәк әле. Иртәдән безгә федераль каналларның эчке кухнясын күрү мөмкинлеге бирелде. НТВ, Матч ТВ, РБК һәм башкалар безнең төркем исә бик үзенчәлекле Дождь каналына экскурсияга килде. Без хәзер Дождь телеканалы студиясында һәм офисында. Бу каналда күбесенчә яшьләр эшли. Монда барысы ничек урнашкан, эш ничек алып барыла, алдағы нигъмәтләр барабыз. Ниһаять, иң дулкынландыргыч мизгел бик тиздән җиңүчеләр билгеле булачак. Тимәгә кем ия булыр? Бүген дә танылган кунаклар күп булды. Я журналистларыбызны кытларга хәтта Россиянең ат казанган артисты Александр Олешко да килгән иде.
Если ты видишь студию вживую и смотришь ее по телевизору, очень сильные различия. То, что оборудование, когда готовят, там большие камеры, а когда снимают по телевизору, этого всего не видно. Менә алар, җиңүчеләр, Рәсәйдә балалар телевидениесын тудыручы яшь профессионалларыбыз. Һәм алар арасында безнең алып баручыбыз Азамат Зәйнуллин да фестиваль кысаларында ясалган иң яхшы сюжет номинациясында җиңү яулады. Шулпан. Әу, Дәу. нәрсә, әле үзеңнең эзләгәнеңне тапмадыңмы? Уф, инде Руслан. Хәзер 21 гасырның бер ширеге үзе бара, ә син һаман да интернет белән куллана алмыйсың. Бар белгән әйберем шул TikTokта тору. Менә кара, сиңа лайфхак. Алабыз телефон, керәбез Google'га, һәм үзеңә кирәкле мәгълүматны эзлибез. Гомумән уйламаган Шулпан. Элек кичкенә чагымда хәтеремдә калганча, кайда иң озын колак һәм сөлгеләр бәйләнгән, шунда Сабантуй мәйданын дип беләм. Әле уйламаган әле монда. Ой, синең белән алып бар үзе бер мәзәк инде Руслан. Изеңдә тот. Хәзерге вакытта бөтен мәгълүмат сиңа кирәкле бер барысы да телефонда һәм социаль челтәрләрдә. Менә мәсәлән без киләсе видео язма турында Шаян ТВның Instagramында карый алабыз. Әле ул видео язма турында Instagramда постта куелган. Анда бит әле бик шәп экскурсия узды Шулпан. Шәп дисеңме? Ә каян беләсең аның турында? Карагач белерсең. Карыйбыз. Сәлам дуслар, бүген Шаян ТВга кунаклар киләчәк. Ул да булса Актанышның уңган кызлары һәм егетләре, һәм без аларны каршы алачакбыз. Амелия, син монда нишләп йөрисең? Мин монда ишеткән идем. Актаныштан кызлар, егетләр килә дип. Мин дә алар белән танышасым килә бит. Ярар инде, син шәхәтле танышасың килсә, мин сиңа андый мөмкинлек бирәчәкмен. Менә сиңа минем инструментым. Аны почетлы итеп тапшырам. Дуслар, сез кунакларыбызны каршы алырга әзерме? Алайса киттек. Сәлам дуслар! Без сезне Шаянда каршыларга бик шатбыз. Экскурсия узарга әзерме? Шәп, рәхим итегез. Әйдәгез. Бишләр, әйдәгез. Әйдәгез, узыгыз. Хәзер монда Руслан бу Шаян ТВ турында бик кызыклы мәгълүматлар сөйли. Шу, акыллы, ноян, бу Шаян. Шаян ТВ каналы балалар өчен һәм балалар белән бергә эшли. Балалар өчен кызыклы контент, мультфильм, сериаллар, тапшырулар бик күп кызыклы. Балалар белән бергә дигәне, анысы инде балаларга булган мөмкинлекләр. Дуслар, хәзер без минем Шаян ТВдагы иң яраткан җиргә керәбез. Әлбәттә, ул студия. Сиңа безнең Шаян ТВ студиясы ошыймы? Әйе, миңа бик ошый. Ә менә студиядан нәрсәсе бигрәк тә күбесеннән күбрәк ошый сиңа? Мин Шаян ТВ каналын карап барамын. Шул студия ничек төшерелә микән? Барысы да миңа монда бик кызык. Ә бу студияда берәр нинди тапшырда үзең төшәсең киләме? Әйе, бик килә. Мин үскәч журналистикага керергә уйлыйм. Ничек сиңа Шаян ТВ гомумән? Шаян ТВ миңа бик нык ошады, чөнки бу татар телендә татарча мультиклар белән, татарча кызыклы шоулар белән көне-төне карап, рәхәтләнеп вакыт үткәреп була. Шул, менә син үзең нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мин үзем
театрда уйнарга, шигырьләр сөйләргә, берәр нинди тапшыр кичәләр алып барырга яратам. Театр белән шөгыльләнсәң, әйдә сине сынап карыйбыз. Шаян ТВ алып барышчысы булып дип үзеңне хис ит әле. Сәлам, дуслар! Сезнең каршыгызда мин Газиз Хөҗҗәтов Шаян ТВ тапшыруын алып барам. Сез Шаян ТВны карасагыз, сезнең күңелегезгә шәп булыр. Әфәрин, бик шәп булды. Әлбәттә, мин Амелияны үзен генә калдырмадым һәм бар нәрсә ничек барганын күзәтеп бардым. Экскурсия гадәти маршрут белән барды. Студиядан соң балалар режиссер төшерү вакытында утыра торган бүлмәне күрде. Аннан соң дубляж студиясе белән танышу булды һәм кунаклар үзләре дә мультфильмны тавышландырып карадылар. Кэрри, тамашачылар урынына агачларны күз алдына китер. Болай азрак борчылырсың. Алсапай, дусларга тавышландырып карарга ярыймысың? Хәзер берәр нинди менә җөмләне укып кара. Мин барыбер борчылам. Әйе, хәзер экранга кара да үзеңне тыңла. Мне все равно тревожно. Это русский он. Это татарский. Мин барыбер борчылам. Вообще классно, молодец. Дуслар, сезгә Шаян ТВ ошадымы? Әйе! Сезне безнең Шаян ТВда тагын көтеп калабыз. Уңышлар. Рәхмәт! Сау булыгыз. Ничек? Бик кызык булды. Егетләр, кызлар менә дигән. Тагын алар безгә Шаян ТВга килсә бик шәп булыр иде. Бу бик яхшы. Алай булгачтын һәм бүтән кызларны, егетләрне без әлбәттә Шаян ТВда кунакта көтеп калагыз. Сез дә безгә килеп бөтенесен дә күрә аласыз. Ә хәзергә пока-пока. Руслан, мин сиңа һәм дусларга иссек көннәр өчен берничә лайфхак әзерләдем. Иң беренче лайфхак кызлар өчен. Кызлар, мин сезгә чын күңелдән бу иссек көннәрдә исле майчылыктан һәм косметикадан баш тартырга киңәш итәм. Чөнки беренчедән алар тән температурасын күтәрә, һәм инде икенчедән берничә катлам косметика белән тән үзен бик начар хис итә. Ләкин сезгә бик каты крем кулланырга кирәк икән, сез аны холодильникта саклый аласыз. Һәм тагын бик мөһим бер момент ул SPF кремнар. Әлбәттә инде кояшның ультра шәмәхә нурларының тәэсире ул бик үк сизелми, ләкин сез кремнар, SPF кремнар кулланасыз икән, сезгә берничә елдан соң йөзегез бик зур рәхмәт итәчәк. Инде Шулпан, мин дә һәр тамаштарга бер-ике тәкъдим итеп китәм. Мәсәлән, җәй көне эссе бит инде иң авыры төнне йоклап булмый, кызу бүлмәдәме? Менә аннан чыгу юлын күптән уйлап тапканнар икән, хәзергә аны кулламыйлар. Мәсәлән, йоклар алдыннан сезгә кызу икән, иртән сез ятакка җәйлә торган үзегезнең простыня җәймәләрне юрган тышлыкларын салафан пакетка төреп, матур итеп, морозильникка куясыз һәм йоклар алып өстегезгә ятсагыз, ой, аннан да хушис, аннан да рәхәтлек юк. Гел рәхәтләнеп җыклый аласың. Бу әлбәттә теге югары этажда торган кешеләргә тәкъдим ителә торган әйбер, чөнки өстәге этажы бик каты кыза. Дуслар, истә калдырыгыз. Һәм тагын күп кешеләр иртә белән торып, эшкә киткәндә тәрәзәләрен ачык калдыралар. Имеш шулай салкын саф һава керәчәк. Һәм алар эштән өйгә кич белән кайтканда бик рәхәт булачак. Ләкин ул дөрес түгел. Шуңа күрә мондый кызык көннәрдә тәрәзәгезне ачык калдырмагыз. Әле Шулпан, хәзер иң шәбен әйтә. Эссе көнне бөтен җирдә булыша торган ул да булса, менә шундый кесә вентиляторы. Ой, рәхәт. Һәм шулай ук инде өйдә дә вентилятор яки кондиционерларыбыз булса, ул бик әйбәт булачак. Ләкин салкын тидермәгез. Ансы да мөһим. Ансы да мөһим. Һәм инде Шулпан тагын әйтәсем килә, күп кеше каршы килә әлеге фикергә. Эссе көнне кайнар чәй эчәргә кирәк. Кайнар чәй эчкәч, менә кеше салкын су эчә, салкын су эчкәчтән тән температурасы киресенчә күтәрә. Кайнар чәй эчкәчтән тән кызышкач, тән үзеннән үзе температураны төшерә. Бу шундый кичкенә генә лайфхак. Тик бик сака түгел, барыр файдалы киңәш дип уйлыйм. Әйдәләсә без синең хәзер кайнар чәй эчеп киләбез. Дуслар, киләсе видеозны карасын. Киттек.
аны үземә кунакка чакырган булсам да, ул инде һәрвакыттагыча үзенең эшендә. Таныш булыгыз, бүгенге Илһам Лаев кунагы студентлар язу бәйгесе җиңүчесе Гүзәл Мөхәммәтнәбиева. Гүзәл Мөхәммәтнәбиева, фотограф. Хәзерге вакытта Казан Милли тикшеренү технология университетында белем ала. Татарстан Республикасы студентлар язу бәйгесе җиңүчесе. Гүзәл, синең өчен актив студент тормышы ничегрәк ул? Минем өчен актив студентлар тормышы ул зур мөмкинлек иде, чөнки нәкъ менә студентлар тормышы өчен, шушы актив тормыш өчен мин бик күп кешеләр белән таныштым, үзем өчен яңа мөмкинлекләр ачтым һәм менә әлбәттә Россия күләм студентлар веснасына барып кайттым. Синең өчен студентлар язы нәрсәсе белән исеңдә калды? Студентлар язу әлбәттә яңа танышулар, яңа мөмкинлекләр һәм йокысыз төннәр белән истә калды. Чөнки безнең көндә конкурс иде, 3 көн буе без ярыштык, 2 көн буе без инде региональ программаны карап киттек. Шуңа күрә минем өчен иң истә калган ул йокысыз төннәр һәм дедлайннар һәм әлбәттә танышулар, яңа мөмкинлекләр. Син катнаша торган номинациянең нинди үзенчәлекләре бар? Журналистика номинациясе иде, безнең үзенчәлек, без алдан үзебезнең темаларыбызны, үзебезнең нәрсәдә ярышасыбызны белми идек. Фоторепортаж юнәлешендә без беренче көнне килдек, безнең собрание булды һәм безгә шул көнне генә темаларны бирделәр. Димәк, бездә 24 сәгать бер теманы ачып бирергә, һәм син төнлә йокламыйча әзерләнәсең, һәм иртәнге саат 8-гә кадәр дедлайнга инде бөтен әйберләрне җибәрәсең дигән беренче теманы кабул ителәр. Шунда ук икенче теманы бирәләр. Сезгә нинди критерийлардан чыгып бәя бирделәр? Безнең критерийлар күп иде. Беренчедән инде әлбәттә оригиналлек. Шулай безнең теманы ачыклау, чөнки бездә бары тик 10 кадр эчендә син темаңны ачыкларга тиешсең. Шулай безнең фото булгачлы, ул әлбәттә композиция, цветообработка һәм шундый техник яктан бөтен мелкий моментларны ачып бирергә кирәк иде безгә. Регионнар арасында конкуренция бармы? Нинди рәгымән мөнәсәбәтләр катнашучылар арасында? Күбесенчә без дусларча барлык регионнар белән исәнләшеп, танышып, сөйләшеп йөрдек. Ләкин әлбәттә конкуренция бар иде. Беренче 2-3 көннәрдә кайчан бездә менә именно конкурс бар иде. Соңнан инде гади безнең көннәрдә без анда фестивальный городокта булдык. Анда без бер-беребез белән танышканда, сөйләшкәндә дуслык хисе белән иде, шундый дуслык рухы иде бездә. Ниндирәк булырга тиеш ул идеаль фотографияләр? Бәлки син мине дә төшерергә өйрәтерсең? Фоторепортажның үзенчәлеге, иң төп үзенчәлеге ул постановочный түгел кадрны, менә монда мәсәлән булган бер мизгелне кешеләр күрмәгәндә төшереп калдыра һәм ул фотография эчендә ниндидер тарих булырга тиеш. Менә бу фоторепортажның иң төп үзенчәлеге. Әгәр кызык булса, күрсәтә алам. Хәзер без үзебезнең алда кешеләр күрәбез. Иң беренчедән безгә фотоаппаратны кушырга кирәк һәм кушып карарга кирәк. Ничегрәк алар кадрда күренәләр. Кадрда алар әлбәттә безнең туры горизонт булырга тиеш һәм кешеләр камера карамаган булырга тиеш. Чөнки бу репортажная съемка. Һәм без аларны фотога төшерә алабыз инде. Безнең гади репортаж булды, шулай безнең портрет рәвештә төшерелә торган репортаж бар. Сине дә төшереп күрсәтә алам. Димәк, минем профессиональ фотографым хәзер фотолар булачак. Әйдә. Караучы яшьләргә нинди киңәшләр бирер идең? Тормышның һәрбер мизгелен тотып яши белергә. Менә мин фотограф буларак аны камера аша тотып калам. Ә сез инде хәтерегездә калдырып тормышның тәмен белеп яшәгез. Менә шундый киңәшләр сезгә. Шулпан, Сабантуй буласы урыннарын таптым, вакытлары билгеле, хәзер инде тыныч күңел белән иркенләп тапшыруыбызны дәвам итсәк тә була. Ләкин бик үк иркенлек булмас инде, иссе бит. Шулай шул бигрәк иссе. Әле киләсе атнага да иссе була дип вәгъдә итәләр. Мондай иссе һавада бит берәйбер дә эшлисе килми, Шулпан. Әле кайбер кеше шундый исседә әле спорт белән дә шөгыльләнергә җитешә. Бигрәк бит инде мондай исседә әле шулай кызу йөгереп. Минем әйме? Максималь спорт мондай иссе көнне
ул да булса, салқын суга кіріп ятасың, бір айылғада сілкінмейші ятасың шындырақ. Міне, бүтін болған спорт шул болар емей. Сенекі шул болар енді Руслан. Бірер қашан сен ялқаулығын сені бітірешек. Міне, шын мәнісінде спорт сүйіші кішілер, алар спорт білен де шүғіліне, андан үшін вақыт та таба, урын да таба. Шулай деген енді, мындай ісі де табалар да, Табалар, міне мәселен, йога білен шүғіленушілер, алар енді күн қыздыра башлаганча шүғілене башлый. Міне, қара. Спорт. Синең практик очраклар һәм релакс тукталышы. Һәм әлеге тукталышта сәламлим сезне мин Зөлфия. Спорт кешедә дисциплина һәм системалыкны тәрбияли һәм әлбәттә ихтыяр көчен арттыра. Ләкин элегрәк спортны сәламәтлекне арттыру өчен, сәламәтлекне ныгыту өчен куллансалар, хәзер инде ул трендта, модада булган үзенә бер күнекмә. Әгәр дустым синең дә трендта буласың килсә, алдагы исемлек нәкъ синең өчен. Казаныбызда сәламәт яшәү рәвешендә булырга теләгән кеше өчен, гомумән спорт белән шөгыльләнергә теләгән кеше өчен барлык мөмкинлекләр, урыннар булдырылган. Ләкин аның өчен махсус залларга бару кирәкми. Бары тик безнең скверларга, паркларга чыгу гына җитә. Беренче булып мин монда Урам паркын әйтеп китер идем. Әлеге мәйданчыкта гомумән фитнес белән генә шөгыльләнү түгел, спорт, футбол, стритбол кебек спорт төрләре белән дә шөгыльләнергә мөмкин. Сез монда үзегезнең дусларыгызны җыеп, скейтта, воркаут белән шөгыльләнәсез, велосипедларда һәм самокатларда йөрергә дә мөмкин. Алга таба мин сезне Ямашев проспектында урнашкан Континент паркы белән таныштырасым килә. Әлеге паркта периметр буйлап махсус агачлар утыртылган. Алар сез менә анда спорт белән шөгыльләнгән вакытта шәһәрнең тузаныннан, аның тавышларыннан саклый һәм сезгә спорт белән әлеге паркта шөгыльләнү күпкә уңайлырак булачак. Монда барлык уңайлыклар тудырылган, уда булса тренажерлар, махсус йөгерү өчен юллар һәм башкасы. Алга таба Габдрахман Абсалямов урамында урнашкан Ак чәчәкләр бульвары. Менә монда нинди үзенчәлек бар. Барлык снарядлар һәм тренажерлар, алар шундый махсус түбә белән өсләренә аның ябылган һәм сез яңгыр булса да, җил булса да, әлеге снарядларда шөгыльләнә аласыз, чөнки сезгә бернинди начар һава торышында сезгә комачауламаячак. Шулай ук йөгерү өчен, фитнес белән шөгыльләнү өчен махсус юллар да монда каралган. Бүгенге исемлектәге соңгы урынга без үзебез дә килергә булдык һәм бу ачык һавада спорт белән шөгыльләнү өчен Казан гаилә үзәге. Башкалабыздан 32 метр биеклектә урнашкан Казан гаилә үзәгенең махсуслаштырылган күзәтү мәйданчыгы. Ләкин һава торышы яхшыру белән ул күзәтү мәйданчыгына түгел, спорт мәйданчыгына да әверелә. Ышанмасагыз, хәзер күрсәтәбез. Иртәнге 7 һәм син күзләреңне ачасың, ләкин караватта түгел, инде Казан өстендә. Димәк, син 5-тә тордың, җыендың һәм 6-да инде монда килергә дип чыктың. Шәһәр әле уянып кына килә, син инде тренировкада. Йога әлбәттә җылыну һәм кояшны сәламләү элементларыннан башлана. Алар җиңел, тик менә алга таба. Ногу выпрямляем. Лопатки назад. Если вы руки сдвинете, у вас получится. Руки сдвигаем. Выходим, посмотрите на меня. Открыть вы вошли. Ләкин бу тренировкалар чыннан да төрле әзерлек дәрәҗәсе булган кешеләр өчен. Шуңа күрә бурыкмагыз һәм рәхим итегез. Дуслар, әйдәгез бергәләп сәламәт яшәү рәвешен арттырыйк, спорт белән шөгыльләник, Казаныбыз безгә монда инде ярдәм итер. Зөлфия Хәсәнова, Ильяс Хәйлин махсус яшьләр талашышы. Аллаға шүкір, быйыл сабан туйлар гүрләп уза. Кояш яхшылап кыздыра. Яшьләр тукталышы һәр атна иң кызыклы яңалыклар белән тамашачыларын таныштыра. Бүгенгә инде тамам. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш. Булды? Шура бетерек бугай. Уф, әйдә. Ой, булай да сыбай икән. Миңа да бир әле.
Благодарю.